Хәерле көн дусларым. Файдалы киңәшләр рубрикасын дәвам итеп, мин дә сезнең белән файдалы киңәшем белән уртаклашырга булдым. Күпләр камырны пычак ярдәме белән өлешләргә беләләр. Ә мин инде моның башка төрле бер ысулын сезгә күрсәтергә булдым. Баш бармак, имән бармак ярдәме белән камырны тип-тигез өлешләргә хәзер бүлеп чыгабыз. Шулай итеп баш бармак, имән бармак ярдәмендә шулай итеп кысып чыгарып, без аны тип-тигез өлешләргә бүлеп тә куябыз инде, шулай кадерле дусларым. Безгә нибары 2 бармагыбыз гына кирәк ярдәмгә. Менә шулай итеп кысабыз да түк-түгәрәк булып шулай итеп өлешләр килеп тә чыгабыз. Һәм инде җәясе генә кала камырны. Җиңел. Кемнәрдер бәлки беләдер дә бу ысулны, әмма белмәгән кешеләргә ярдәм булыр дип уйлыйм. Минем киңәшем күңелләренә хуш килер дип уйлыйм. Менә шулай тип-тигез була ул. Барысы да кул өйрәнеп китсә, нинди пычак та кирәкми безгә. Тип-тигез түк-түгәрәк булып чыга безнең камырыбыз. Һәм инде әзер була җыябыз да тәрәнешләребезне эшләйбез дә духовкага тыгабыз. Пешергән ризыкларыбыз тәмле булсын, сау-сәламәт булыгыз, бәхетле, матур тормышта яшик, кадерле дусларым.